Эфирден алқар вақытта студияда Алсын Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Балалар ойнағанда шықырға келіп түшімесме? Әлметтілер проблемалары біле ортақлаша. Я своими силами таскала доски, но яма увеличивается дальше. 2 раза ходил в дом правления, 0 эмоций. Традиция һәм хәзерге заман арасындағы диалог. Аваздаш фестивалына нәтиже. Bu iştəgi energiya, həm mən onu söz bilən əйтə almıyorum qızğanış ki. Əgər də mən onu söz bilən əйтə alğan bolsam, mən kitab yazar idim. Şuna görə mən söz bilən əйтə almağaç, mən teatr dilinə müracaət etərgə məcbur. Дөрес ориентир. Зирек һәм азартлы катнашчылар Ознакайда спорт ориентлашуы буенча ярышларда җыелды. Шулай ук карталар бар, шулай ук контрольный точкалар куябыз. Ансы инде ярыш сыман үтә. Түзүчләр проспекты 49А йортында яшәүче безнең телекомпанияга мөрәҗәгать итте. Аның әйтүенчә, аларның 9 катлы күп фатирлы йортларында шишелмәгән мәсьәләләр күп. Берничә тапкыр идарәче оешмага ярдәм сорап барып реакция булмагач, әлеге ханым телевидение аша үз проблемасына игътибар җәлеп итәргә булган. Аның борчуларын Алсу Әхмәтҗанова күреп кайтты. Әлеге балалар мәйданчығына 3 ел шушындай матур картинаны менә шушында барлыкка килгән зур шөкер боза. Шушы йортта яшәүче бер ханым безгә ярдәм кирәк дип мөрәҗәгать итте. Һәм без шушы урынга килеп, мәсьәләнең чыннан да күп еллар шешелмәвен аңладык. Күп фатирлы йортта яшәүче Луиза Меңнегалиева бала-чагалар уйнаган җирдән килеп төшмәсеннәр өчен шөкерне агач такталар белән каплаган. Астына машина тәгәрмәче куйган. Бу хәлгә игътибарны җәлеп итәргә берничә тапкыр идарәче оешмага да мөрәҗәгать итеп караган. Кызганыч, нәтиҗәсе булмаган. Үзенең балалары үскән булса да, калганнар өчен борчыла. Җылы көннәрдә биредә бала-чагалар шактый күп җыела ди ул. Я обращалась в нашу компанию «Алсу строителей 29» с просьбой о том, чтобы решили вопрос как-то, с помощью обратилась. Безнең Алсу идарәче оешмасына әйтеп карадым мин. Зур чокырга әйләнде бит инде бу җир. Әле һаман зурая. Әнә ничек итеп ябып куйган булдым инде үземчә. 2 тапкыр барып әйтеп карадым, үз мәсьәләмне тыңлаучы булмады. Я своими силами таскала доски, но яма увеличивается дальше. 2 раза ходил в дом правления, 0 эмоций. Там люди даже здороваться элементарно не умеют. Моннан тыш Луиза ханым балконының торышына да зарлана. Ул әкренләп җимерелә. Бу сорау белән ул шулай ук берничә тапкыр идарәче компанияга мөрәҗәгать иткән, ләкин килеп төзәтүче түгел, җавап бирүче дә булмаган. Әлеге йортка 30 елдан артык биредә яшәүчеләр капиталь ремонт көтә. Без үз чиратыбызда әлеге йортка хезмәт күрсәтүче идарәче оешмага хәбәр бирдек һәм алардан шундый җавап алдык. Куе янындагы чукыр буенча без АПТСка җимерүлене бетерү кирәклеге турында хат җибәрдек. Балконны ремонтлауны 2026 елның язгы чорына планлаштырабыз. Йортны капиталь ремонтлау 2031 елга планлаштырылган. Фасад, электрика, түбә керә бу ремонтка. 2043 елда подвал, су агызу, җылылык белән тәэмин итү ремонтланачак. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалкар вакыты, Луч Шәлмәт телекомпаниясе. Россия суды хезмәткәрләре беренче тапкыр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Яңа һөнәри бәйрәм хәзер ел саен 5 ноябрьдә билгеләп үтеләчәк. Бу дата җәмгыятьтә суд системасының мөһимлеген һәм әһәмиятен ассызыклый. Судларда эш шактый. Кайберәүләр дача участогын күршесе белән бүлешә, икенчеләре никахның көчен туктатырга киләләр. Кемнеңдер кыйммәтле әйберләре урланган. Бу һәм башка авыр хәлләргә ноктаны хаким куя. Ярдәмчеләре аларга ныклы терәк. Гөлназ Маннанова 29 ел дәверендә судьяның ярдәмчесе булып эшләп килә. Аның әйтүенчә, аның аша инде меңләгән җинаять эшләре узган. Шуңа да карамастан, бу эш аңа кызыклы һәм туры килүен таный ул. Гөлназ Маннанова тәҗрибәле судья ярдәмчесе. Аның хезмәте суд системасының мөһим өлеше булып тора. Эш көненең зур өлеше документлар арасында уза. Һәр процесстан соң суд актын яки карарын яза. Гражданнар һәм оешмалар мөрәҗәгатьләренә җаваплар әзерли. Аналитик материаллар һәм белешмәләр рәсмиләштерә. Шулай ук эчке эшләр органнары белән хезмәттәшлек итә. Судья ярдәмчесе һөнәре югары юридик квалификацияны һәм детальләргә игътибарлылыкны таләп итә, дип уртаклаша Гөлназ Фанавиловна. Я работаю здесь столько лет, и за это время это мой второй дом, то есть коллеги у нас
Мин монда озак еллар эшлим. Бу вакыт эчендә Әлмәт шәһәр суды минем икенче йортым булды. Хезмәттәшләрем яхшы. Барыгызга да шундый коллектив телим. Мин монда эшләвемә бик шат. Мин үз һөнәремне яратам дип әйтә алам. Һәм бу минем гомерлек эшем. Поэтому я могу сказать, что я люблю свою профессию. Это то, видимо, чем я хотела заниматься всю жизнь. Хезмәтен Гөлназ Маннанова гражданлык эшләре буенча башлап җибәргән. Бүген җинаять эшләрен карый. Аның әйтүенчә, җинаять эшләре еш кына барлык катнашучылары өчен эмоциональ йөкләнеш һәм җитди нәтиҗәләр белән бәйле. Монда ул эмоциональ авырлыкка бирешмичә эшләргә өйрәнә. Иң мөһиме барысында күңелгә якын кабул итмәскә ди ул. 2019 елдан башлап Гөлназ Маннанова судья Абдулла Бәдриев белән эшләп килә. Судья үз чиратында үзенең ярдәмчесен судья дублеры дип атый. Бу аның процесста әһәмиятен ассызыклый. Ну, об этой девушке хочется сказать очень только всего хорошее, потому что очень добросовестная, очень отзывчивая, очень профессиональная, как специалист. Аның турында бары яхшы сүзләр генә әйтәсе килә. Ул намус белән эшли, белгеч буларак бик ярдәмчел, профессиональ. Барлык хезмәттәшләребезне дә безнең бәйрәм белән котларга телим. Закон чыгару дәрәҗәсендә суд хезмәткәрләре көнен бәйрәм итү турында карар чыгарылды. Бу авыр эштә иң мөһиме сәламәтлек телим. Эшләр, бәхәсләр һәм җинаять эшләре азрак булсын иде дим. В труде здоровье самое главное, и чтобы поменьше было дел, поменьше было споров и поменьше уголовных дел, так скажем. Бүген Әлмәт шәһәр судында 14 судья, шул ук сандагы судьялар ярдәмчеләре һәм секретарьлар эшләп килә. Бу дата аларның һәрберсе өчен бик мөһим көн. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңа вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ташларның теле булса, алар ни сөйләр иде микән? Төзүчеләрнең йортлар салганда ни уйлаганын, ул фәлән ел эчендә карлы яңгырлы, җилле буранлы, исле кояшлы һава торышы или безгә нинди үзгәрешләр алып килгәнен ташлар аша белеп булыр идеме? Калабыздагы чираттагы күргәзмәдә бу хакта фикер алыштылар. Ул шулай атала да, ташлар ни сөйли. Заманча күргәзмәне Рәдифә Ногманова күреп кайтты. Әлмәттәге ачык остаханәләр резидентлары инде үзләренең үзләренең эшләрен тәмамлап китеп бардылар, әмма аларның эшләре әлеге күргәзмәдә яшәп килә. Шуңа күрә бирегә килгән һәркем үзләре өчен нинди дә булса яңалык ача алды. Ташлар ни турында сөйли күргәзмәсе Әлмәттәге ачык остаханәләрдән бер айлык Тулы каласына килгән остахана резидентлары Олег Агафонов һәм Катя Бузова Әлмәт төзегән чупай ташы буенча эзләнүләр уздырып, аның иҗади формасын тәкъдим иткәннәр иде. Рәссамнар перформансының видео тарихы белән бергә графика, тикшеренүләр каталогы, таштан ясалган объектларны да калдырып китә. Хәзер аларның иҗат җимешләрен башка яссылыкта күрергә була. Чего я вам это показываю? Здесь написано «Чернов», резиденция Гинфа. Дина Нургалиева Әлмәттәге ачык остаханәләр программасы резиденты. Гид буларак та ул күргәзмәгә килүчеләрне заманча сәнгать белән таныштыра. Ташлар проекты барлыкка килүне үзәгеннән күргән кеше буларак, бу эш аңа бигрәк тә якын. Эта выставка экспонируется впервые после того, как художники уехали, впервые после того, как ее открыли в мастерских. Бу күргәзмә рәссамнар киткәннән соң беренче тапкыр күрсәтелә. Миңа моны эшләү бик рәхәт. Мин Катя белән дә, Олег белән дә аралаштым. Аларның мәгълүмат эзләгәнен, эшләгәннәрен күрдем. Һәм миңа мондый мәгълүмат белән уртаклашу рәхәт. Өстәвенә бу вакыт эчендә алар белән дустанә дә, эшлекле дә мөнәсәбәтләр урнашты. Разрабатывали свои идеи, как они искали информацию. И мне сейчас очень приятно поделиться тем, что я знаю, потому что за это время сложились и дружеские отношения, и рабочие отношения сложились с ребятами. Шунысы да кызыклы, рәссамнар җыйган ташлар чыгу урыныннан тыш исләре белән дә аерыла. Монысы шәхсән минем өчен яңалык булды. Но я думаю, самое главное — это дневники ребят, которые они вели на протяжении всей резиденции. Минемчә, биредә иң кызыклы экспонат рәссамнарның резидент вакытында алып барган көндәлекләре. Шулай ук алар тапкан фотографияләр, шәхес тарихлары, карьердан алып кайткан ташлар мөһимдер. Алар барысы да зур тикшерүнең бер өлеше буларак кадерле. Камни, которые они привезли из карьера. Все это очень важно и как бы часть одного большого исследования. Күргәзмәне Авызыш фестивале кысаларында күрергә мөмкин булды. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 1-3 ноябрьдә калабызда Оркадаш проектының бер өлеше булган Аваздаш фестивале булып узды. Инде күрсәтеп үткәнчә, фестивальдә актерлык осталыгы һәм заманча бию буенча остаханәләр, танылган театр белгечләренең лекцияләрен, шулай ук заманча рәссамнар күргәзмәләрен үз эченә алган
параллель программа узды. Бу вакыйга сәнгатьнең төрле формаларын бердәм мәдәни киңлектә берләштереп, традиция һәм хәзерге заман арасындагы диалог мәйданчыгын хасил итте. Әлбәттә, фестивальнең төп нәтиҗәсе Әлиф иҗат берләшмәсендә катнашучы Татарстан хореографлары, режиссерлары һәм композиторлары иҗат иткән спектакльләр. Аларның берсе Нәкыш, икенчесе Балбаллар физик спектакле. Әлмәт бизәкләре нинди төстә нефть чыгара торган калада, нинди төскә һәм нинди бизәкләргә өстенлек бирәләр. Фестивальдә менә шушы сорауларга да җавап эзләргә тырыштылар. Һәм шушы эшләрнең бер өлеше булып, хәзер тәкъдим ителәчәк Нәкыш спектакле тора. Хореографлар Мария һәм Марсель Нуриевлар тәкъдим иткән Нәкыш пластика спектакле исеменнән күренгәнчә бизәкләр хакында. Кул эшләнмәләренә салынган йөрәк хисем, мендәр тастымаллардагы бизәкләр, калфак читекләргә салынган бурмалар. Булар барысы да татарда гына түгел, башка милләтләрдә дә җир анабыздан алынган. Табигать белән булган мәңгелек бәйләнешне исә спектакльне булдыручылар аеруча матур, нәзакәтле хәрәкәтләр аша күрсәтә алды. Менә җир уяна, менә ул кешеләрен уңышы белән сөендерә, менә бу мәңге тукталмас тормыш циклы сыман, туктаусыз хәрәкәт итә. Спектакль тере тавыш һәм тере музыка уен кораллары астында барды. Бусы да бизәк, геннар хәтере кузгата торган үзгә рәсем. Бу ритмга хәрәкәт итүче кызлар да гармонияны хасил итә. На самом деле все хорошо вписалось, и для меня я так подумал, что девчонки это тоже такой же бизяк. Чынлыкта барысы да яхшы туры килде. Кызлар да шундый ук бизәк, Нәкыш, тирән мәгънәле, тирән уйланулы орнамент буларак кабул ителә монда. С глубоким размышлением, и очень даже все как-то взаимно сложилось внутри. Мондый фестивальләр күп гасырлык милли мәдәни мирасны яңадан аңлау өчен менә дигән мөмкинлек ди фестивальне оештыручылар. Сам формат фестиваля – это уже про объединение людей. Я за этим наблюдаю уже с фестиваля «Каракуз». Фестивальнең форматы үзе үк кешеләрне берләштерү турында. Без тамырларга, үткәнебезгә мөрәҗәгать итәбез. Бу төп максат түгел, ләкин үзеннән үзе шулай килеп чыга. Ощущение обращения к корням тоже происходит. Я не скажу, что это была такая самая главная цель, чтобы попасть, но это однозначно происходит уже в процессе. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балбаллар зур булмаган таш сыннар. Кайбер белгечләр аны мәрхүм булган гаилә башлыгы истәлегенә булдырган сыннар ди. Бу традиция борынгы төркиләрдән ата-бабаларга табыну белән бәйле. Кеше үлгәннән соң борынгы күчмә халыклар үлгән кешенең фигурасын ясаган һәм аның белән бергә мәҗлес оештырган. Мондый ташларны Кыргызстан, Германия, Азербайҗан, Казакъстан, Монголия, Көньяк Сибир, Алтай һәм Тува территориясендә очратырга була. Килеп чыгышы һәм билгеләнеше сер булып алганга күрә, бу хакта уйланулар да гадәти спектакль була алмый. Куючы хореограф Нурбәк Батулла да бу хезмәтен эчке тоемлауга нигезләнеп башкарган. Бу эштәге энергия, һәм мин аны сүз белән әйтә алмыйм кызганычки. Әгәр дә мин аны сүз белән әйтә алган булсам, мин китап язар идем. Шуңа күрә мин сүз белән әйтә алмагач, мин театр теленә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Һәр премьерадан соң спектакль турында фикер алышу булды. Анда һәр кем күргәннәреннән соң үз хисләрен һәм фикерләрен белдерә, шулай ук экспертлар фикерен тыңлый алды. Алар Тулаем авазаш фестиваленә карата да яңгырады. Это такое масштабное мероприятие для нашего города. Во-первых, 3 дня этот фестиваль, а до этого 2 дня предыдущих дня фестиваля были. Шундый масштаблы фестиваль булды. 3 көн дәвамында ниләрне күрмәдек, кая гына катнашмадык. Татнефть компаниясе ветераннары буларак мин шул кадәр горурланам. Безнең компания нефть чыгарып кына калмый, шундый зур файдалы чаралар да уздыра калабыз да. И вот такие грандиозные мероприятия устраивают в нашем городе. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда спорт ориентлашу буенча дөрес ориентир исеме астында муниципаль ярышлар узды. Әлеге чара Ознакай муниципаль районы башлыгы грантын гамәлгә кую кысаларында оештырылган. Районның иң егәрле, зирәк һәм азартлы катнашучыларын бер мәйданда җыйган чара хакында тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Шәһәрнең Җиңү паркында оештырылган чараның максаты яшьләрдә уку һәм карта төзү, шулай ук төрле мәгълүмат чараларын кулланып, урында ориентлаша белү күнекмәләрен үстерү. Күпчелек бала бүгенге көндә бик үзенең кайда икәнен, ничек икәнен, ориентированияны бик белми. Шуның өчен инде без менә уен формасында үткәрәбез менә шундый ачык җирләрдә, менә парк эчендә. Инде әзрәк үскәчтән инде олорак кешеләр белән үткәрәбез урманда. Урманда безнең шулай ук карталар бар, шулай ук контрольный точкалар куябыз.
Ансы инде ярыш сыман үтә. Быел менә укытучылар белән матур итеп үткәрдек. Ярышлар Россия Федерациясы Халыклар бердәмлеге көненә һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көненә багышлап үткәрелде. Анда район һәм шәһәр мәктәпләренең төрле сыйныфларында белем алучы укучылар катнашты. Алар өчен компас белән эшләү буенча осталык дәресе үткәрелде, карта күнекмәләре бирелде. Очень отличное впечатление. Сегодня я научусь, потому что нужно ориентироваться очень аккуратно, потому что можно случайно так заблудиться. Мы сегодня с моим другом искали и находили контрольные точки. Потом, после того, как нам осталось всего 2, мы посмотрели по карте, где эти остальные 2. Там была 11-я, мы ее нашли, отметили. И около музея была еще 9-я. Также мы ее отметили и первые прибежали сюда. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар балаларны хәзерге дөньяда югалып калмаска һәм максатларына ышанычлы юл салырга өйрәтә. Бүгенге чарада барысы 40 укучы катнашты. Алар һәммәсе дә үзләренә билгеләнгән контроль нокталарını таптылар. Ягъни, менә бу картада билгеләнгән 7 тукталышта булдылар. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.